Müslim районының музей экспозициялары тарихи мәдәни мирасыбызның зур горурлыгы. Бүгенге көндә Туган якны өйрәнү музее, Батырлар йорты районыбызның мәдәният учакларында, белем бирү учреждениеләрендә музейлар эшли. Аларның һәрберсе кабатланмас һәм үзенчәлекле. Туган якны өйрәнү музее Мөслим төбәге мәдәниятенең тулы бер тарихын үз içine сыйдыра. Атна буе безгә инде атна буе гына түгел, бу хәзер ай буе дәвам итә. Безгә музейга бүләкләр алып киләләр. Бу безнең музейның фондларын баетса бер яклап, икенче яклап халыкның хәтерен яңарту. Халыкта патриотизм хисе дип әйтим инде, менә үзебезнең якта булган әйберләрне сакланырга кую, саклануын тәэмин итү менә шушындый хисләрне уята. Бүйек җиңүгә 80 ел тулган көннәрдә райондашларыбыз Чулпан Сабитова, Рузилә Бәйрханова Бөек Ватан сугышында 83 ел буе хәбәрсез югалган дип саналган бабалары Сәрвәретдин җирләнгән туганнар каберлеген эзләп тапкан иде. Баһаутдинов Сәрвәретдин Баһаутдин улы Тверь өлкәсе Зубцов районы Щеколдин авылындагы туганнар каберлегенә җирләнгән булган. Быел Баһауовлар, Шәйхмәтовлар гаиләсе әлеге якларга янәдән сәфәр кылды. Документлар белән исбатланган мәгълүматлар Сәрвәретдин Баһаутдиновның исемен мәрмәр ташка уеп язарга мөмкинлек биргән. Бүләк итү көннәрендә гаилә музей фондларына Зубцов шәһәр администрациясе бүләк иткән 1942 елгы плащ палатканы тапшырды. Менә соңгы елда гына без билдек, ул Ржев шәһәрен янындагы сугышларда һәлак булган икән. И менә быел апрель айында без анда бардык. И мемориал комплекста булдык. Шунда районның администрация кешеләре истәберләр тапкан шушы плащ палатканы безгә бүләк иттеләр. Музей ул бит шунда әйберләр саклана торган җир инде. Без шуңа безнең музейга тапшырырга уйладык. Бер истәлеге булып бабайның дип булырды. Мондый бүләкләр музей өчен чын хәзинә, чөнки аларның һәр кайсы артында тарих, язмыш һәм буыннар хәтере тора. Экспонатлар туплау соңгы елларда зур темп белән бара. Районыбыз халкы, җирлек халык үзләренең гаиләләрендә саклаган кадерле ядкарларын безнең музейга алып килеп тапшыралар. Бүгенге көндә музей экспонатлары 11 мең данәдән артты. Бу җирлек халыкның музейга ышанычы артуын күрсәтә торган бер дәлил булып тора. Бүгенге көндә музейда экспонатларны туплау системага салу белән бергә аларны цифрлаштыруда тулы куәтенә бара. Фото-видео материаллар белән райондашларыбыз бик теләп уртаклаша. Без инде цифрлаштыру заманында яшибез, шуңа күрә инде безнең бүтән чыганакларны, бүтән информацияларны, документларны, фотографияларны бүтәнсендә цифрлаштыру белән шөгыльләнәбез. Менә фотографияларны сканировать итеп, документларны сканировать итеп, папкаларга тыгып, системалаштырып сакларга тырышабыз. Берничә урында телевидениеның менә шушы газеталарында чыккан тапшырулар, яңалыклар, шулай ук әлеге газеталарда чыккан, басылып чыккан статьялар безнең өчен бик бай мәгълүматкә ия чыганак булып тора. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең җирлектәге телевидение һәм газетага. Музей ул үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер. Экспонатлар, фотолар, гаилә ядкәрләре аша без халкыбызның язмышын, батырлыгын, гореф-гадәтләрен саклыйбыз. Бүләк итү көннәре акциясе тагын бер кат күрсәтте. Райондашларыбыз үз тарихына битараф түгел. Һәр тапшырылган ядкәр буыннар хәтере, туган якка булган хөрмәт һәм киләчәккә калдырылган кыйммәтле мирас. Мөслим музее алга таба да тарих сәхифәләрен барлап, аларны киләчәк буыннарга җиткерү эшен дәвам итәчәк. Хәтер мәңгелек, без онытмыйбыз. Гөлназ Җаилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.